Әйдә. Алсу Маликова, организатор безнең. Кай якларга очасыз дип, Кар сорадым. Ул тешләрен җавап бирде, мин утырып еладым. Зәңгәр күктән кыр казларын кайтуына юрадым. Катаржан юлы, катаржан юлы, катаржан юлы, тартыр микән? Күңелем сизә шушы юллардан, Газиз башкаем кайтыр микән? Катерина, Катерина, юллары такыр. Катерина, Катерина, әйләнеп кайтыр. Катерина, Катерина, юллары такыр. Катерина, Катерина, әйләнеп кайтыр. Молодцы, кунаклар! Супер! Рәхмәт! Рәхмәт әйдәгез! Биетергә кирәк. Бик рәхмәт, дуслар. Һәр нәрсәнең башы булган кебек ахырда була. Бүгенге шулай итеп яңа ел кичәбез ахырына якынлашты. Иң мөһиме һәрберебездә туган якларыбызда бәхетле мул яшик. Бәйрәм бетте. Кайтсагыз була. Пока-пока. Сау булыгыз. Исән-имин торыгыз. Бик зур рәхмәт. Эх, бетте. Рәхмәт, бик зур сезгә шушы Көрәшеп алышабыз. Яшәү дигән киң мәйданда гел ярыштабыз. Илләргә бирешмәбез, Аллаһым. Менә Айсылу килгән, Айсылу ханым килгән Буадан. Матур итеп җырларын бүләк итте безгә. Дальше алга барырга ярыймы? Это круто, когда сезнең аста кешеләр акча эшли. Это очень круто. Вот. Менә Лилия килгән, тормыш иптәше белән. Молодцы. Лилия, хәлләр ничек, нормально? Вообще супер. Давай, вот видишь, Рәхмәт. Видишь, нинди бәйрәмгә килдек. Менә кызлар безнең монда. Давайте. Эльвира, таныштыр кызларың белән. Звезда квалификациясе. Энҗе. Кычкырып сөйлә. Лилия Закирова, Нижнекамск, Молодец. Мастер квалификации Мастер. менеджер. Мастер, ага. Мирзаянова Люзияпа, Мензелинск. Минзәлә, Минзәлә. Субханалла. 500 личный объем ясаучы, 500 һәр вакыт продукция в наличии бар. Насос Минзәләдә. Закиров Ринат, Лилина, икенче поддержка. Молодцы. Партнер по бизнесу булачак. Алла бирсә. Бергә бер эшләгән. Молодцы. Килгән, килгән Серовлар да молодцы. Берсенең дә кайтасы килми. Берсенең дә кайтасы килми. Менә безнең Алмаз алып барды. Ой, җырлады, биетте. Чакыр, чакыр, мин бит прямой эфирда. Чакыр. Әйдәгез минем командага килегез әле. Бергәләп үрләр яуларбыз. Нинди квалификация яптың әле? Мастер. Кунг-фу. Берәү язган исерекеләр дигән. Монда безнең вообще менә бер нинди спиртной кисәге юк. Менә карагыз, безнең бөтен өстәлләр хәләл. Алмаз, әле син эшли генә башладың әле. Во вкус керә генә башладың. Ничә сум зарплата алдың? Бу айда хәзер Соны. 15 мең сум. 15 мең ярар. Әле бу теге, син әле әллә нәрсә эшләмәдең дә теге. Селкенә генә башладың әле. Давай, давай, әйбәт. Лиана. Илназ белән нинди квалификация яптың? Good morning, boys and girls. How are you? 42 мең. Күпме эшлисез? Озак вакыт. 2 ай эшлибез. 2 ай. Звезда Про. Беренче айда звезда квалификациясе, икенче айда звезда про квалификациясе яптык. Да. Бер мастер или değil mi? Бер мастер, бер мастер уже тоже Личный объем 500 пиви ясаганыбыз без бар. Безнең структурада. Круто, вот когда башлыйлар, это круто. Вот так. Так что, дуслар, рәхим итегез. Менә 2 айда 42 мең. Дилара Зарипова. 1С квалификациясендә ул безнең. Самарага килергә уйлыйбыз. Так, Лиза, Азат. Безнең дә кайтасылар килми. Рәйсә безнең. Менә бик талантлы егетләр килде безнең командага. Инсаф булса инсаф. Рәйсә. Бер командада эшлиләр. Кайтасы да килми. Әнә Сәрия апа ерактан күрәсез инде. Сәрия апаның командасы бик матур эшлиләр, шундый матур эшлиләр. Менә 70 яшьлек безнең Наҗия апа. Бик яхшы зарплаталар алып эшли. Короче, монда НЛда рәхәтләнеп акча эшләргә була, дуслар. Вот шул. Барыгызны чакырабыз безнең командага. Рәхим итегез. Менә кайсы менеджер именно Фазлыевлар командасында эшләүче кайсы менеджерлар күңелегезгә хуш килә, шул кешегә яза аласыз. Напрямую безгә эләгәсез барыбер. Безнең командага и сезнең белән ну, берничә наставникка одновременно эләгә аласыз. Это очень даже круто. Шул давайте, кызлар, Мөслимнән бар. Кемнәргә Мөслимнәр кызык, миңа языгыз. Мөслимнәр бар. Кайтасылар килмәсен дә. Шундый рәхәт, матур, искиткеч күңелле событие булды. Супер булды просто. Менә монда Ижевскийлар бар. Без Ижевскийда үзебезнең структурабызны төзи башладык. Языгыз, иптәшләр. Рәхмәт, Гөлчәчәк апа. Выглядишь прекрасно дигән. Рәхмәт, рәхмәт. Зәйдән бар. Языгыз. Зәйдән менеджерыбыз бар. Зәйдән бар. Мин сезне тоташтырмын. Кому столько продавать, если так много менеджеров? Знаете, вот продуктовый магазинга һәрбер дом саен, бер домда һәрбер дом саен продуктовый магазин. Тут то же самое. Люди кушают, люди каждый день зубы чистят. Кешеләр көн саен посуда юалар, көн саен баш юалар. То есть бездә теге көн саен кирәкле продукцияләр саталар. Менә безнең Резеда Наилевна, мама наша. Шуңа күрә безнең кому столько продавать, если так много менеджеров диләр. Әле безнең монда җитми кешеләр. Вы что? Әле без монда кеше җиткерә алмыйбыз. Эш дөнья. Килегез. Ага, менә Сәрия апабыз безнең. Сәрия апа күпме зарплата алдыгыз? Секрет булмаса әйтегез әле. 190-га якын булды бу айда. 190 якын. Субханалла. Аллага шөкер. Каян күргән бу акчаларны? Менә. Әлхәмдүлилләһ. Үзенең нидә? Кайда әле? Садикта. 20 меңгә эшли. Әйе. Монда бер айга 190 ала. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Инналда эшли күпме әле? Бер ел. Бер ел. Вот. Кай Узган ел әле яңа елларда. Вообще, ә быел инде менә. Аллага шөкер, бриллиант улыбкасы өченче ай тыгып, бу айда премияләр килде. Премия. Бездә премия бит, кызлар, менә садикта 5000 премия язган. Әле аны әле ул киләме юкмы? Аннан күпме? Ә менә монда бит хәзер 70 мең бу айда премия. Каян килгән ул? Каян килгән монда гына бар, субханалла, машалла. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт укып бетерә торган түгел монарга. Да. Сез менә Әкият илендә яшәгән. Әле ул кварталга бер бирелә, кварталга бер бирелә. 70, 80, 90 мең төрле айда төрлечә бирелә. Бу зарплатадан тыш, зарплата турында вообще молчу. Шуңа күрә, иптәшләр, это реально. Вот, монда я все пью, я омегу пью, я коктейли наши пью каждый день, чтобы гемоглобинны держать тотыр өчен. Минем врачым коктейльнең составын бик яхшы дип мактады. Эч дип әйтте, шуны эчәм. Битегез үзгәрде. Если даже вы не из Татарстана, мы с вами можем работать. Безнең Екатеринбургта ветка бар. У нас Чувашиядә ветка бар. Целая ике звезда даже безнең бар Чувашиядә дә. Шуннан безнең бар Башкортстанда. Башкортстаннар бик интересно, бик матур эшлиләр. То есть Ижевскийда бар безнең, кемнәргә интересно, языгыз. Сәлам Астанадан. Сата алмасаң, бер нәрсә булмый. Сата алсаң, молодец, була, сата алмасаң, сине беркем дә орышмый да, сукмый да. Ә без аны өйрәтәбез. Ничек сатырга өйрәтәбез? Ох, беләм. Кайла? Тольятти. О, Тольятти мы хотим прям Тольяттини развивать. Конечно, ул акчалар кулга биреләм, конечно. Ничек инде кул акча бирмәсә, кешеләр капкалар, түбәләр анда ябалар, капкалар куялар бит инде, түбәләр алалар, ремонтлар ясый. Конечно, мы выводим через ИП, мы налог платим, без налог түлибез. Безнең командада 8 генә ИП бар. Фазлыевлар командасында 8 ИП бар. Һәм шул 8 ИП аша без акчаларны выводим, налог түлибез, все. Монда бер нинди скрытый әйберләр юк. Из Ульяновска есть. У нас Ульяновский Фарида Алюлина, Сутуктарова. Целая структура есть, очень сильная вид, ветка. Кому надо, пишите мне в директ, я всем отвечу. Хотите попробовать, пишите мне. Мы вам всем... Әле эшли алмаган кеше юк. Эшли алмый тот человек, который килә дә, ә, дип, эшләп тә тормыйча китеп бара. А, кемнәр действительно вот 3-4 ай үзенә вакыт бирә, конечно, эшләп китә. Эшләп карамыйча бер нәрсәне аңлап булмый. Эшләргә кирәк. Менә мин уйлыйм, мин не продавец дип. Куя, минә булмый дип. Все так думают, мне не получается. А без көн саен кому что-то продаем каждый день. Матур күлмәк, матур прическа ясаучыны сатабыз. Каждый день мы продаем кого-то. Плохо минус 20%. Никаких минус 20% у нас нет. Нәрсәдән башларга? Иң беренче языгыз регистрациядән регистрация ясарга без сезгә булышабыз. Икенче структурага ясарга түгел, именно безнең структурага ясарга кирәк. Кому интересно, пишите мне в директ. Карал кайтасы да килми уже. Икенче гимназиядәге укытучылар мине синең яныңа эшкә чакыралар, но мин шундый апа җаным Гүзәл, Гүзәл ханым, вот икенче гимназиядә как раз Энҗе Мухарлямовна безнең структурада эшли. Бик әйбәт эшли, ул безнең звезда квалификациясе 70 мең зарплата алып эшли. Үзе белгән, ул сезгә өйрәтәчәк. Подпишитесь обязательно. Всему учат. Килгәндә беркем дә бер нәрсә белми. Мин дә сетевик булып тумаган, беркем дә сетевик булып тумаган. Всему мы тут учим, прям первоклашка өйрәткән кебек. Чтобы вступить в НЛ, не надо никаких денег, денег платить. Биатсун эчәм хәзерге вакытта, биадрон түгел, биатсун эчәм. Айга күпмелек товар сатырга кирәк соң? Монда и, и э, продажа белән дә, и сеть строить итеп тә була. Кемдер сеть төземи, только сата вообще, оста сатучылар бар. Аның өчен маркетинг план иң күп денежный, э, самый денежный маркетинг план НЛдә. Вот запомните, самый денежный маркетинг план НЛдә дүрт источниктан түләнә. Бер генә сетевойда да мондый түләнми. Бер генә сетевойда да. Алтын таулар вәгъдә итәләр, берсенең дә чекларын күргәнегез юк. Менә мин бүген яисә иртәгә куячакмын чекларны. Без э, 14 миллион гына зарплата түлибез. 14 миллион. Это большая, огромная, мощная организация. 8 ИП аша чыгарабыз. Так что, иптәшләр, ә сезнең күпме зарплата? Сез аны ашамыйсыз. Мин аны күрсәтмим, но мин үземгә, безгә килгән акчадан бик күп хәйриягә бүлеп бирәм акчаларны, бик күп. Аны кычкырып кына йөрми. 5 меңлек кенә сатып барсаң буламы, пожалуйста, 5 меңлек сатыгыз. Я не успеваю читать. Чистополь когда? Биадрон можно пить во время беременности? Конечно, еще нужно. Это же э, природный адаптоген. Нужно. Миллион восемьсот? Там не только дом, два гаража, баня, считай, беседка, котельная. Когда в Ульяновск, не знаю. Ну вот приедем из-за бизнеса. Әйтәйен дә миңа булдырасың син дип. Мин бит савытчы булып эшлим. Мәйдан Азат синең кан аша булды. Монда безнең сыер савучылар да эшли. Монда безнең идән юучылар да эшли. Монда нинди генә профессия юк. Монда укытучылар да, мәктәп директорлары да бөтен кеше эшли. Бу бизнесның тәмлелеге шунда. Монда һәр кеше үзе өчен ача, үзе үзе ача. Менә кеше уйлый, эй, мин шул идән юудан ерак китмим инде, мин бүтән әйбер булдырмыйм инде. Мин укымаган иде дип уйлыйм. Ә менә шундый кешеләр монда наоборот раскрываться итеп прям ябышып эшлиләр. Ачылалар. Вот у нас печка, да, поставить печку Азат. Печка вот той стеной. 100 тысяч. 60 100 тысяч. То есть это... Шундый хәлләр, иптәшләр. Давайте вопросы есть, 5 минут. Уфада куанычлы концерт белән Уфада анда концерт куйдырмыйлар бит әле. По женскому кисталар булган кешеләргә безнең бар женский чәйләр обязательно. Дорожниклар эшлиме ул? Бөтен профессия бар бездә. Дорожник, дорожник егетнең хатыны эшли бездә. Ну, и хатына булса. От сердцебиения успокоиться, успокоиться надо. Как узнать, когда приедете в Ульяновск? Концерт белән пока еще не приедем, потому что везде закрыто. Везде. Чир таратып йөрмибез пока. Кайтабызмы, иптәшләр? Аяк авырткан нәрсә эчүгә. Аяк бит ул нәрсәгә авыртканы билгеле түгел. Может, кешенең зур весы бардыр, может, сустав авыртадыр. Тырыша. Кардиоформула аритмияне басты әнинең. Әйе, кардиоформула вот такая. Кыз алып кайтырсың анда бирсә дигән. Яңа клип безнең чыга февральдә. Вот так, Энель Сургут, менә безнең Эльмина бар. Мощно, классно, благодарю Энель, моих наставников. От хондроза есть что-нибудь? Знаете, вот, вот нидер әйбер алып эчтең дә, Энелдән все син терелдең дигән сүз түгел. Все надо комплексно эчәргә кирәк, комплексно. Вот тогда результат будет. Хатыныгыз да декретта утыра икән, вот прям добро пожаловать. Это прям декретта утыручылар бездә вот так күп эшлиләр. Мин Нижекамскийдагы адресын бирәм. Ну, Нижекамскийда просто на, сразу барып кына алып булмый. Надо это регистрация үтәргә кирәк. Регистрация обязательно. Корпоратив бетте, биштә башланды. Менә хәзер все бетте. Сезнең белән кердем дә киттем соңга үзеннән үзе. А почему Бәдретдинова С? Непонятно. Корпоратив искиткеч матур булды, хәләл булды. Хәзер 6 көне була безнең Чаллыда и 10 көне опять Казанда була. Безнең структура бик зур. Монда безнең җыелды бөтен кеше подряд түгел, э, квалификация япкан кешеләр генә. Ник дуслык бетте Зәмирә белән? Кем сезгә әйтте дуслык бетте дип? Сәм Сосопа, мой наставник, рәхмәт. От суставов. Бик матур залда булдык бүген. Вы с мужем очень сильно похожи. Да, все говорят. Побольше сторисы в ленту записей, хорошо. Онда ничә сум акча түлисе бармы? Акча түләргә кирәк түгел. Кемне көтәсен билгеле түгел. Бөтен җиргә дә өлгерәсез, әйе. Регистрация үткәндә юк инде, монда акча түләргә кирәк түгел, регистрация бесплатно. Следующее мероприятие у нас 10 числа Алла бирса, да. Сәгать 10 икән име, ә мин монда без монда 400 кеше утырабыз. Да. 400 человек. Вообще. Кайтасы да килми, әле башланып кына китте, уже бетеп тә китте. Малайлар авылда. Кунакларга йөрмисез бит. Ә безнең вообще кунакка йөрергә вакыт юк. Алай. И мин бөтен җиргә барган күрсәтмим, но болай без теге кунакларга йөрергә вообще юк. Без болай да офиста күп күрешәбез. Так, а где ребята официанты? Почему все с концертом ездят? А? Ой, а давайте мы вам это... Да, она родила еще, да, да. Сезгә салкын тигәне булдымы булгач? Миңа вообще иногда эшләгән башлаганнан бирле салкын тигәне юк. Вообще да, потому что мин әзне салкын тиешкә сизешкә, чем сразу Defender, вот такая классная противовирусная, противовирусный. Сез яхшы укытучы, ник мәктәптән киттегез? Нигә мин мәктәптә эшлим? Мин мәктәпкә әлбәттә барам, кирәк вакытта эшлим. Но мин мәктәптә нигә өч тиенгә эшләп йөрергә тиеш, когда мин монда, без монда намного күбрәк эшлибез. Фирдүс кызганычка каршы бүген килә алмады. Без пока концертлар куймыйбыз, чөнки беләсез бит, везде закрыто. Для детей есть витамин НЛ. Есть, конечно, есть, есть для детей. Рождество не будем отвечать, мы же татары. Ничек башларга эшне? Башлар өчен языгыз миңа директка. 454 человек. Субханалла, машалла менә. Мусулман булдыра синең белән пар дигәнсез рәхмәт, рәхмәт, дуслар. Рзана Ильна, 500 кеше почти карый монда ха. 460 в прямом эфире. Бөтен кеше кая, ну концерт куйса барасызмы соң? Киләсезме соң менә концерт куйгач? Ну, пока куймыйбыз. Безнең Пока программа, яңа программа әзерлибез. 456, 58 уже, да. В Инстаграме просмотры увеличились. Эшләгез Инстаграмда утырмагыз. Ой. Сторисы, шморисы, прямые Фирдүс прямой керде. Фирдүс безнең бөтен мероприятиегә дә килә. Бу бүген нигә килмәгәндер, белмим. Вот, дуслар. Гульфия Муталапова купила 12-й iPhone. Да. Гульфия Муталапова. Сколько он сейчас стоит? 100? 120, ну шулай тора, прибамбаслары белән. Я в этом месяце хочу разыграть iPhone. Вот. Безнең белән күңелле диелгән. Лилечка, привет. Суставларга нинди продукт алырга була? Сез миннән сорыйсызмы, и консультация сорыйсызмы или алырга телисезме? Если алырга булса, языгыз. Арчага Энел белән ничек танышырга? Арчада безнең лидерлар бар. Языгыз миңа. Иртәгә килә Кукмарага. Регистрация бар, пожалуйста, адресын бирегез. Кем сезне регистрация ясады? Энел детский витамин яхшы, дөрес. Все. Ландыш апа кем ул? Тазарда торган группалар башлыйбыз. Рифат Зарипов сегодня был, он в нашей команде. Чаллыга килегез концерт белән. Я так хорошо жила с телефоном. Это было комфортно. Я не помню, какой у меня был айфон назад? Десятка. Какой десятка? Шестой у тебя был, по-моему. Ты чё, шестой? Вообще, что ли? Бик Резонансина Резональным Вот такой у меня был. Резональный сезне ваше отстой телефоныгыз вы что? Нормальный телефон был, давай. Сейчас у вас Арчада кемнәр лидер? Безнең анда Арчада менеджерларыбыз үсеп килә, миңа языгыз. Это что он придумывает? Чё ты? Мәктәптә укытучы калмый икән хәзер дә сездән соң. Не, нормально. Әле без монда ниләр җитми, менеджерлар җитми. Әле без монда хәтлек кенә кеше белән эшлибез. Безгә менеджерлар кирәк. Ә Ландыш Бахави ул килә, унысы кемнән? С чего начать для похудения? Войти в наш ПП-группу бесплатно. Регистрация үтәргә ул дим. Потому что не слышит. Зәйдә безнең Просрали многие. кызлар бар. Декабрь просрали многие, понимаете? Вот шум. Так, давайте, иптәшләр, всем-всем пока. Устал. Инде сәгать 10. Бүген без 6 сәгать зум ясадык. 6 сәгать зум. Еще монда йөрим менә бәйрәм итеп. Конечно, арыйм. Без монда хәзер НЛда укытабыз, мәктәптә түгел. Мәктәптә нәрсә укытыйм инде мин анда? Мәктәптә бит зарплата вообще әз. 30 меңгә инде. Айфон. Рамил айфон. Сразу әйбер үзгәрдем. Кемгә вес җыйырга, кемнәргә нәрсә языгыз. Азат, привет. Токсикоз булдымы? Бар, әйе. Диляра, исәнмесез. Прямой эфир. На, вот. Никадәр кеше карый, давай, чакыр тизрәк. Килегез миңа, кил, кил. Минем команда килегез. Килегез минем командага. Бергә эшлибез. Җырлый җырлый дейез. Әйе. Шундый событияләргә бергә йөрербез. Да. Какие те же вопросы я не Э, сиңа нәрсә сиңа ошыймы безнең монда эшләү? Конечно, ошый. Мин шул событияләргә Так. Шул событияләргә килдем инде мин. Ага. Ничә сум зарплата алып эшлисең? Ә? Чё, ничә сум зарплата алдың бу айда? Бу айда Мин беләм уже. Теге айда мин 91 алган идем. 91? Да. Рамиля. Ә бу айда әз генә әзрәк булды. Күпме инде? 60 булды. 60. Ну, синең астагылар алгандыр. Әйе, әйбәт. Анда тоже мастер, мастер элит квалификацияләрен яптылар. Конечно. Самое главное, синең командада эшләүчеләр булган дип шулай бит? Самое главное шулай. Конечно. 30 мең булса әле дигәннәр. Ну, иптәшләр, әй, 30 мең булса, мин шә мәктәптә эшләмисең диләр. Мәктәптә я не хочу. Күпме нервы. Күпме кәгазь. Ни? Вот так, иптәшләр. Финансы пирамида түгел. Нет, нет, нет. Бөтен акча китеп бетә бит сезгә. Килегез, бөтен укытучы килеп бетсен. Ух, Диляра, красавица, она мне нравится. Вот подпишитесь. Ой, рәхмәт. Очень приятно. Хочу, хочу дип утырмагыз, килегез, язылыгыз. В городе квартира одна нужна. Мин 10 меңгә йөрим диелгән. Дети маленькие еще. А, эту Алсу, син бит НЛда түгел мин дигән идең. Что? Что минем НЛда туктаганым да юк. Дом ты хочешь, да? Мин дорожникта 12 меңгә эшлим. У нас Баба. Царицына сотка миллионов. Нидән башларга? Иң беренче регистрация үтәргә. Регистрация үтәр өчен язырга кирәк. У нас сейчас Можно зрение поправить. Там есть у нас черника белән шундый ни, күзләр өчен бат. Все есть. Все есть. Гульнара, Ознакай. Мин сезне көтәм Чаллыда. Эльвира белән килегез. Ярыймы Камалетдинова белән. Обязательно, даже не обсуждается. Бер җиргә килмисез алайса, давайте киләбез. Килегез ирегез белән, яме? Килергә кирәк. Обязательно. Потом звезда еба башын сезнең белән. Вот, тотарга да эшләргә инде кеше эшләмә килмәгән шул булсын. Менә нормальный сүз. 500 человек смотрит. Ул акчаларга ышанмый. Ну, кемдер ышанмый, карап тора. Кем ышана, менә безнең монда эшли. Алсу тагын бер урын бармы? Бар. Все крутятся как могут. Правильно. 503 человека. 500 кеше карап тора. как начали. Даже за ноздри их схватили. Зана монда имандарылар. Шул, дуслар, давайте. На путь взяла, на слабо взяла. Все. Всем сезнең белән шундый рәхәт, шундый күңелле. Где-то их жалеет, короче. Обязательно сатырга кирәкме? Аншерге кирәксең. Это же торговый оешма. Это был третий число. Мин тоже шаманым хәзер үзем эшлим дигән. Менә Али яза. Менә. Ну, для тех, кто в октябре сделал. NL продукциясе бөтен көн саен кирәкле файдалы продукцияләр җитештерә. Укытырга кем тиеш соң балаларны? Ансын белмим инде вот. Пускай укытсыннар, укытучылар күп. Я удивилась, я как бы думала, тест пройдут они или не пройдут. Только не я. Сколько времени надо достичь результатов? Алла, 250 Бар быстрый результат бирә торган продуктлар. Бар ну, накопительный эффект бирә торган продуктлар. Чабок не Значит, биадрон пьет. Есть наставник из Екатеринбурга. Пишите, у меня есть правильные структуры. А чё, почему не пьет биадрон? И так энергия спокойно уснули. Нет, он еще спит, он Шел. гуляет. Ильгиз, почему не пришли? Вас не было. Так, все. Иптәшләр, давайте всем пока. Минем зарядка бетә. Кешеләр шундый кызык мәзәк вопрослар яза. Ужас. Әле бу айдамы? В этом месяце? 178. Аптека бу бит дару сата торган урын түгел. Ну, аның Бу 70 70 мең әйбер әйбер. Посуда юа торган, шундый средства для дома, косметика, спорт әйберләре, БАДлар, витаминнар. Серия с нуля почти звезда. 2300 пиви тоже. Давайте. Күпме Давай, күпме пока-пока. Безне әзрәк мотивировать иттегез әле.